Алга таба дәвам итеп экраннар алдына Батыр ир-ат Гафуров Марат Юнис улын чакырып алам. Бүген 13 декабрь көнне ул үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны апасы Гөлсинә гаиләсе белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 1992 елның 13 декабрендә гаиләдә 3 кыз артыннан бик көтеп алынган төпчек 4нче бала нәсел дәвамчысы булып энебез туды. Кызлар арасында үскәнгәме тыйнак, акыллы, тырыш, сабыр булып үсте. Мәктәпне тәмамлап, Николаевка эшчеләр поселогында сварщик һөнәрен үзләштерде. Кулына яңа гына дипломын алган яшь белгеч буларак ул армия сафларына алынды һәм намуслы килеш хәрби хезмәтен үтәп кайтты. Билгеле, балык тирәнрәк, адам баласы яхшырак урынны эзли диләр. Шуңа энебез дә армиядан соң Ярчаллы шәһәренә китеп урнашты. Шул җирдә ул үзенең яраткан тормыш иптәше Ләйләне очратып, матур гаиләсен корды. Татулыкта һәм мәхәббәттә алар 2 балаларын Рамазан белән Раянны тәрбияләп үстерәләр. Аллага шөкер, Ләйләбез безнең үзебезнең 4нче бер туган сеңлебез сыман бик якын булды. Энебезнең таянышы, пар канаты булып, аны матур тәрбияләп, тәмле ризыклары белән сыйлап яши. Аларга ихластан икесенә дә пар канатларын кагып, озын-узак балалар бәхетенә куанып яшәргә телибез. Безнең энебезнең эчке җылылыгы тышкы матурлыгына тиң дип дәвам итә Хатна апагыз. Без аның саф күңеленә, елмаюшан йөзенә, тыйнаклыгына, һәрберебезгә игътибарлы булуына сокланабыз. Кадерле энебез, ничек тиз вакыт үткән. Әле кичә генә кебек без бала чакта уйнап көлеп йөрдек. Ә бүген исә һәр кайсыбызның үз гаиләсе бар инде, үз мәшәкатьләре. Әмма мин беләм, тагын әле бик күп еллар үтсә дә, без бер-беребезгә иң якын туган кардәшләр булып калачакбыз. Бүген синең шундый якты бәйрәмең. Шын күңелдән котлыйбыз һәм сине бик-бик яратабыз. Без сиңа юбилееңдә киләчәгеңнең бүгенгедән дә матурырак, бүгенгедән дә бәхетлерәк булуын телибез. Язмыш сиңа бары тик игелекле, изгелекле язлар гына бүләк итсен. Бәхетең мул, саф, самими булсын. Гөл елмаеп яшә. Гөл елмаеп торсын кояш синең гомер юлыңда. Бүләк иткән чәчкәләребез мәңге шиңмәс кулыңда. Нәселебез дәвамчысы, яраткан, газиз энем. Алда килгән картлыгымда булырсың син уң кулым. Еракларда яшисең шул, күзем күреп туя алмый. Сагынулардан йөрәк әрни, сагышларны тыя алмый. Ниләр телик бәйрәмеңә, әле яшьлегең язы. Артсын иде сәгать сайын мәхәббәтеңнең назы. Саулыгыңнан аермыйча, бәхеткә төренеп яшә. Якыннарың һәр чак булсын синең белән янәшә. Хөрмәтле Марат Юнисович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгызның сайлаган җырын тыңларга чакырабыз. Үткәннәрен сагынам өзелеп, туган йортта туганнарың белән, туган йортта туганнарың белән, сөйләшәсе иде җан телеп, бергә үскән туганнар, хәлемне алар аңлый, тигаларга булмай. Язмышлар төрле язылган, урау юллары да бар. Юлларыңны адашканы да, юлларыңны адашканы да, кулын суза туганнар, бергә үскән
Туғанларға бар тілегім Құдай ғымыр юлласын Бұрмалы бұлса да юллары Бұрмалы бұлса да юллары Үзме туған арасын Бірге өскен туғанлар Хәліміні алар аңлай Тиғаларға сірсия Үз туғаның ят болмай Бірге өскен туғанлар Хәліміні алар аңлай Тиғаларға сірсия Үз туғаның ят болмай Тиғаларға